Исәнмесез, дуслар, сезгә бер яңалык бар. Бездә яңа алып баручы Чәчкә апа. Исәнме Наилә, исәнме Әминә, хөрмәтле телевизор караучылар. Бүгеннән башлап Рамилябыегыз белән без балалы сайланғы тапшыруын чиратлашып алып барачакбыз. Мин бик тә шатмын. Без дә бик шат. Бүген нәрсә турында сөйләшәбез? Кызлар, карагыз әле без ничек төрле төсләрдән киенгән. Әйдәгез бүген нәни йолдызларыбызның яраткан төсләре турында сөйләшәбез. Мин риза. Тапшыруның алып баручылары. Мин Әминә Әхмәтҗанова. Мин Чәчкә. Һәм мин Наилә Славина. Башлыйбыз! Тапшыруның кагыйдәләрен үтәп, бүген бер йолдызыбыз белән хушлашабыз. Наилә Гафиятуллина хит-параттан төшеп кала. Уңышлар сиңа, Назилә. Шия, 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 шияләгәндә, шия мотор алсы була яңгыр сибәләгәндә. Шия, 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 шияле тау итәге, шияле тау итәгәндә бер ял итеп китәләр. Әнә бит ул елмаеп, көлеп килеп керде. Кайнар премьера! Тимур Рахимовны каршы алыйк.
Беләсезме, ол төсне яратучылар алар бик күп сөйләшүче кешеләр икән. Айдинә Хәбибуллина да сөйләшергә бик ярата һәм матур итеп җырлый да. Dünya yüzündə барлыгы ничә төс булуы билгесез. Әйе, чөнки алар күп төрле. Җәмилә Асадуллина да ачык төсләр ярата. Киемнәрен күрәсезме? Kuşlar kır, şırları tanışlar. Dik tuğan yanında kaderi tavuşlar. Her genge tuğan yan bergene bergene. Sin tuğan
Кызыл яки сары түсне күрсәм, минем һәрвакыт ашыйсым килә башлый. Аш бүлмәсен андый төскә буямаска кирәк икән. Наилә, кара, синең дә күлмәгең сары төстә бит. Шул. Алтын төсне бар кешедә бик яраталар, чөнки ерактан ук ялтырап үзенә җәлеп итеп тора. Мин дә аны бик яратам. Әминә, синең җырың да тылсымлы төсләргә бар. Күзләреңә ямсан бер мизгелгә, була кайтып Балачакка. Анда канатлы хыялларың шаян җиледәй каршы ала. Һәр чакның соң чакларымда кабат кайтам хыялларга. Алы гөле там ташалар.
Күзне ачыкларга бизә, күз яшьләрен йыламаюга. Барлык тылсым бар да ерак түгел, барлык тылсым бар безнең кулыда. Син дә моңсу чакларымда, кайт кунакка балачагы. Алы гөле там тамшылар, бар сагышларны юа. Нинди җылыга җәеп, балачак дөньясында. Алы гөле там тамшылар, бар сагышларны юа. Нинди җылыга җәеп, балачак дөньясында. Алы гөле тамчылар, бар сагышларны юа. Нинди җылы гаҗәеп, балачак дөньясында. Алы гөле тамчылар, бар сагышларны юа. Нинди җылы гаҗәеп, балачак дөньясында. Алы гөле тамчылар, бар сагышларны юа. Нинди җылы гаҗәеп, балачак дөньясында. Ә сез беләсезме? Этләр дә, атлар да дөньяны аклы-каралы итеп кенә күрәләр. Кызык икән. Ә киләсе җырчы нинди төс ярата? Беләсезме? Амелия Фатхиеваның яраткан төсе зәңгәр. Сандугачлы таулар иле, ак мамыктай тузганак. Минем газиз ватаным син, шау чәчәкле туган як. Томан сарган үзәннәре, зәңгәр күзле күлләре. Туганнан ук таныш алар, якын иттем үзләре. Туган ягым татар иле, мин бәхетле җирнең баласы. Мин бәхетле. Уйларыңа иттең юлдан, барасы да әллә барасы. Син тәкәдә. Туган якта һәркем миңа җәндә газиз тоела. Кичләремдә учларыма күктән йолдыз коела. Туып үскән бишегем син, очыр өчен канатым. Ватанымның тәүге көнен мәңгегә дип ярадым. Туган ягым татар иле, мин бәхетле җирнең баласы. Мин бәхетле.
Яшел төс тынычландыра. Яшел төс язны һәм җәйне хәтерләтә. Азалия Зарипова да бу төсне бик ярата бит. Хәзер мен сезгә бер йолдызыбыз турында сөйлим. Ә сез аның кем икәнен белегез. Ул җирән төс ярата, матур бии һәм шигырьләр сөйли. Мин беләм Шишка апа. Ул Аслан Миргаязов.
ягып, бірін тибрәтіп, бір аяқтан ягып. Әлерәк бит, гүл янна гүл тибә, җияр ялкыным көч әйтәгенә. Тормыш җилләре исә як-якка үтәр түртә, ашык җилкәннәргә исеннәр әйдә, исеннәр җилләр әйдә. Тормыш җилләре исә як-якка үтәр түртә, дөньясын кузгатып, исеннәр әйдә, исеннәр җилләр әйдә. Юк кирәкми нишектә, Тормыш белән сүзгә сүз килергә. Ялкын дуслар кебек бер утырып, килештерергә иде җай табып. Тормыш җилләре исә як-якка үтәр түртә, ашык җилкәннәргә исеннәр әйдә, исеннәр җилләр әйдә. Тормыш җилләре исә як-якка үтәр түртә, дөньясын кузгатып, исеннәр әйдә, исеннәр җилләр әйдә. Дөньясын кузгатып, исеннәр әйдә, исеннәр җилләр әйдә. Ул төснең исеме юк, дөресрәге ике исеме бар. Яшькелт, зәңгәр. Бу төсне бит Лиана Гафиятуллина ярата. Хит-парадта да ул җырлый, тыңлыйбыз. Кайдан гына булсам да, сине сагынам, сине яратам. Минем гүзәлем, Казаным, Казаным. Кишләр җитә урамнарда, көмештә як нур ята. Кичке Казан күңелләрдә якты хисләр уята. Кайдан гына без килсәк тә, куанып каршы алдым. Күпме яшьләр үз бәхетен синдә тапты. Казаным, Казаным, нурлы җырлы кала, кичке утлар яндыра. Казаным, серле җанлы кала, күңелем аңландыра. Казаным, нурлы җырлы кала, кичке утлар яндыра. Казаным, серле җанлы кала, тарих үткәннәрен, ак бәхетләр көткәнен. Туган телем, Иркә көнем, безгә бүләк киткәнем. Ямем биреп, нурын сибеп, яңаем түрендә. Сөюм бикәм манарасын, көмеш нурда коена. Утлар яндыра. Казаным, серле җанлы кала,
популяр төс ул зәңгәр. Бик күп кешеләр аны ярата. Мин дә яратам. Киләсе йолдызларыбыз Әминә зәңгәр су, Әмирә шәмәхә төсләрен яраталар. Җырларында да бу төсләр күп. Карыйк әле. Милина Хәйруллинаның яраткан төсе шәмәхә. Бу төсне яратучы кешеләр матур итеп рәсем ясыйлар. Ә хәзер Милинаның нинди рәсем ясаганын күрәбез.
Әминә, Наилә, яңа гына нәрсә әйттем әле мин? Кабатлагыз әле. YouTube, Instagram, ВКонтактега язылыгыз. Сайтка да кирип, яңалыкларны укып чыгарга була. Хәзер нишлибез? Экранга карыйбыз. Һәм барлык катнашучыларны да тыңлап чыгабыз. Birden biri tatarımdan sıyınırlıkka yasa. Min tarikla kul şerifle güzel Kazan kolası. Әбием, әбикәем, кояш кебек арың, сәламәтлек берсен, Ходаем булсын һәмерең. Her gemge tuğan yok, bergene bergene. Sin tuğan çirene, kaderin bölgene. Her gemge tuğan yok, bergene bergene. Җире җиләге, күре җиләге, салдың көтем сине шибәрем. Җире җиләге, күре җиләге, салдың көтем сине шибәрем. Ала гөле там тамшылар, бар сагышларны юа. Нинди җылыга җая, балачак дөньясында. Кан ягым, татар иле, мин бәхетле, сирнең баласы. Мин бәхетле. Яратыгыз туган илебезне, яратыгыз туган телебезне. Бернигә дә карамый, мәхәббәтсез яшәү ярамый. Тормыш җилләре исә як-якка үтә, төртә. Ашып җиргәннәргә исемнәр әйдә, исемнәр җилләр әйдә. Казаным, нурлы җырлы кала, кичке утлар яндыра. Казаным, серле җанлы кала, күңелем аңландыра. Бәйлән, уйный яшь балалар, гөрләп тора һәркән тау ягы. Әфлисунны күрү белән кәефләр күтәрелеп китә. Матур төз бит. Әлинә Фахрутдинова да бу төшне бик ярата. Сары сандугач тутайым, телен ничек утайым. Сары сандугач тутайым, телен ничек утайым. Сандугач күгәришен, гөлләр үскән күрәмсен. Сандугач күгәр
Әминә, Наилә, нәрсә булды сезгә? Дөньяда күпме төс бар. Әгәр алар булмаса, күңелсез булар иде. Дөрес әйтәсез, кызлар. Төсләр ул дөньяның бизәге. Ә без инде шушы урында тукталырбыз, безнең тапшыруыбыз ахырына якынлашкан икән бит. Тапшыруның алып барышлары. Мин Әминә Әхмәтҗанова. Мин Чәчкә апагыз. Һәм мин Наилә Славина булдым. Пока-пока!